Алдагы сәламебез Самара шәһәрендә яшәүче нәни кыяшчык Насырова Амина Рамисовнага аша. Әлеге гүзәл сабыйга бүген 5 яшь тула. Беренче, бик матур юбилее белән аны иске кулоткадан әбисе Фирүзә, бабасы Илдар, апасы Юлия һәм абысы Раил котлыйлар. 5 ел элек биек күгебездә иң якты йолдызыбыз Аминабыз кабынды. Аминаны кулыбызга алгач, шатлыгыбызны аңлатып та, җиткереп тә бетерә алмаслык иде. Ләйсән яңгырыдай йомшак карашлы, чишмә чылтыравыдай матур тавышлы кыз балакай булып үсә ул. Аминабыз, кызыбыз, татлы алмабыз, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. 5 яшьтә син инде әллә ничек зурлар шакланырга тотындың. Әниеңнең биек үкчәле түфлиләрен киеп, үзеңнең шибәрлегеңне көзгедән карыйсың. Без дә сиңа карап шиксез шатланабыз. Шул ук вакытта гомерләрнең һәм вакытның бик тиз узуын аңлыйбыз. Киләчәктә кызым, саулыкка төренеп, әтиле әниле булып, тату гаиләдә үсәргә язсын сиңа. Тормышның бормалы юлларында югалып калма. Бел, сине һәр чак, кайгыда да, шатлыкта да якын күрүче кешеләр ул без булырбыз. Алтын бөртегедәй анык бүләк итте улыбыз. Аминага бүген карап сокланып без туймыйбыз. Үзе гүзәл, үзе тыйнак, үзе бигрәк акыллы. Нәк якты йолдызкай булып күгебездә атылды. Адымнарың ныклы инде, күбәләктә яшәсең. Безнең иң нәни курчактай булып һаман торасың. Кайгыларны алгы көндә күрергә ул язмасын. Синең язмышыңа Раббым бәлаларны салмасын. Без сине, Аминочкабыз, шашып, үлеп сөябез. Әзрак ширләп китсәң дә син янып, пешеп көябез. Котлы булсын, матур узсын 5 яшьлек туган көнең. Безнең бәхеткә дөньяга нык аваз салган көнең. Кадерле балакай Аминочка, синең 5 яшьлек юбилеең мөбарәк булсын. Якыннарыңның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Әлеге җыр бары синең өчен яңгырый.